Мусажели Дуска, Укы Руслан Исмагилов. Кайгырма дус дәшли үләбез дип, без алмадык сатып гомерне, үзебезчә яшәп үзебезчә, безчекле бесәне түгелме? Билгеләме гамырзылыгын? Юар санны картлык җитә. Бәлки менә шушы үләм безгә, мингә бетмәс яшәү китерә. Миннән тетем җанны кызганмаска. Саклар өчен халкым илемне, йөзәү булса гомеренсен барсында. Шушы юлга бирмәс идеңме? Шатландыра безне кендәйлнен, бер яна унышын ишетү, ниндәй зур көч җитә үзебезне. Халкым белән бергә хис итү. Мин теремне саклап исән калсам, үләм минем аша сикерсә, шул яшәүме булар хаин диеп, илбетемә минем киткерсә. Юк, телемем, мин бу исемлекне, йөрәк минем мана үчекмәс. Кешеме мин элем үге иткәч, җирдә мина эчер су беткәч. Юк, кайгырма, дускай безнең гомер. Ил гомереннән тик бер чаткысы. Без сүнсәк дә безнең куюлыктан арта бара янын яктысы. Бытырык һәм илгә турылыкны шушы үләм белән белдерик. Безнең яшьлек шушы кисләр белән дануй иде кичле иде бит. Чикләнсә дә гомер яшьлек безнең эссез суна дигән уйлама. Әйтәм яшьләр, менә шулай яшен, шулай үлән иде дөньяда.